Татар мәйданы тапшыруында республика сәясәтенә, иҗтимагый тормышына, мәдәниятенә, идеологиясенә йогынты ясаган бик күркәм шәхесебез Индус абый Таһиров. Индус абый, менә сезнең уйлаганыгыз бармы? Әгәр сез булмасагыз, сәяси язмышыбыз, республика язмышы кайсы юнәлешкә борылган булыр иде икән? Сез бит улы җитәкчеләребезгә дә юл күрсәткән кеше. Әлбәттә, аерым кешенең йогынтысы шактый. Ләкин ул булырга да мөмкин, булмаска да мөмкин. Менә безнең фәндәсебез китте, ләкин эзен калдырып китте. Һәм халык аны бер качан да онытмаячак. Һәммә кеше дә шулай, ул бармы, юкмы, ләкин аның менә шушы рәвештә яшәве яисә уңай якка бирә безнең яшәешебезне, яисә шул урында тота. Шуның өчен аерым шәхеснең аның роле зур, ләкин ул хәл иткеч түгел. Халык үзе хәл итә бөтенесендә. Менә тел мәсьәләсендә сүз алып бардык. Әйе, мәктәпләр, мәдрәсәләр, ул турыда сүз булды. Ләкин бар гаилә. Гаилә, безнең татар гаиләсе. Анда проблемалар юк түгел. Чөнки бүгенге көнне гаиләләрдә ата-аналарның тик рус телендә генә сөйләшүләр бар. Факт ул, балалары белән дә шулай. Шуның өчен менә бу проблеманы ныклап хәл итү ул әлбәттә җиңел түгел. Менә монда аерым шәхесләрнең роле һичшиксез зур. Гаилә белән эшләү, менә әйтик, Ак Калфак җәмгыяте безнең, ул үзенең эшен ныклап җәелдерергә тиеш. Гаилә, алар бар, гаилә фонды бар бездә. Алар шушы рәвештә эшләргә тиешләр, һичшиксез. Менә ярымы? Ярый. Менә шунысын да онытырга ярамый. Тел шулай. Ләкин бит әле менә моң дигән нәрсә бар. Татар моңы. Менә сезнең радиода шактый гына яңгырый, менә шушы моңлар баралар, юк түгел, күбрәк булса, бигрәк тә яхшы булыр әлбәттә. Ни өчен дигәндә, безнең менә шушы моңыбыз ни кызганыч эстрада югалып бара. Күбрәк эстрадада бүгенге көндә тыпыр-тыпыр биюләр һәм ниндидер такмаклар бер нәрсәгә киләлмәгән. Менә шушы рәвештә. Индус абый, менә мин дә шуны әйтмәкче идем. Менә яшьләргә күбрәк менә шундый мәгълүмат кызык бит хәзер. Менә шул такмаклар кызык. Ничек аларны менә бу татар халкы язмышын кайгыртуга юнәлеш бирергә соң? Менә безгә, әгәр дә без ниндидер эшләшебез килә икән, кемнеңдер теләгеннән чыгып түгел, алар яшьләр телиләрдер, ләкин без аны үзебезнең якка тартырга тиеш. Алар ни теләгәне түгел, менә сез моңны да онытмагыз безне. Алар әйткәнчә, моң аларның каннарында сеңгән ул бар ул, аны уята белергә кирәк. Аның өчен менә дигән җырчылар кирәк. Бар безнең җырчыларыбыз, яшьләр арасында да бар. Ләкин бүгенге көндә ни кызганыч, менә бу рәвештә ул җыр-моңлар яңгырамый. Мин менә монда шуны әйтәсем килә. Заманында безнең университетта бер Кытай профессоры стажировка үтте. Һәм әйтә иде, бездә сезнең моңыгыз, сез аны безгә калдырып киттегез. Безнең эшләгән эшебез тик шул гына, без аны ерак көнчыгышка, Япониягә кадәр тараттык. Менә алар бүгенге көнне шушы моңны саклый. Без ни кызганыч менә бүгенге көнне моңа тиешле игътибар бирмибез. Бирергә кирәк. Бөтен нәрсәне акчага әйләндерергә ярамый. Бездә шушы рәвештә ниндидер җыр яза да сата шуны, ниндидер сүзләр. Булыр-булмас ки яза икән, аны да сата. Һәм инде җырчыга бирә. Җырчының шулай ук яшисе килә. Менә шуның өчен менә бу нәрсәләрне булдырмау өчен, буларны дөрес юлга күндерү өчен безгә башкалардан да мисал ала белү кирәк. Менә башкортлар бу якта уңайлырак һәм күбрәк эшлиләр. Аларда менә шушы эшләргә экспертиза бар. Безгә дә шул кирәк. Аларда җитәрлек дип әйтмим, аларда да җитәрлек түгел ул. Ләкин кирәк. Менә шушы милли моңны уяту, ул адәм баласының татарлыгын уяту була. Телен, моңын уяту, алар игезәкләр кебек икесе игезәк. Тукай шулай яза, Тукай да шулай, алар җыр һәм менә шушы шигъри сүзләр, алар игезәкләр. Шул чыннан да шулай ул. Әгәр дә әйтик, менә Фәридә Кудашева, әгәр дә аның тавышы күбрәк яңгыраса, менә сездә мин бу исемне ни өчен әйтәм, бер дә ул исемнең аның җырган җырлары ишетелми, нигәдер ишетелми. Бик күп җырчыларыбыз әлбәттә җырчыларыбыз. Аларны әлбәттә
тавышларын халыкка җиткерергә, чын мәгънәсендә йөрәккә үтеп керергә итеп. Теләсәң әйтә тыпыр-тыпыр дигәнә түгел, безгә алар артыннан тыпыр-тыпырлар артыннан ярып йөрү түгел, аларны үз артыбыздан алып бару кирәк. Менә шуңарга ирешәбез икән, без дөрес юлда булабыз. Индус ага, менә бит инде хәзер безнең йылы да шундый, халыклар телләре йылы, бердәмлек йылы. Менә татар дөньясын уятып, үзен саклап калу юлына бастырыр микән менә бу ел безне? Менә тайпылмаячакбыз шушы юлдан дигән ниндидер ышаныч өстәр микән безнең халыкка? Менә мин шуны әйтәсем килә. Милли горурлык ул сыйфат. Милли горурлык ул менә кичә татар булып язылмаган, шикләнеп торган кешеләрне шушы юлга бастыра. Алардан мин татар дип әйттерә. Һәм шушы юлда аларны менә татарлыгын ныклап уяна. Һәм шуның өчен әлбәттә мин әйтә алам, менә шушы милли горурлык ул әлбәттә безнең саныбызга да йогынты ясаячак. Ясыйда. Без менә беләбез, кайбер урыннарда инде менә халык, безнең оешмаларыбыз үзләре халык санын алганнар, билгеле урыннар бар. Әйтик, Самар өлкәсендә үткән җан исәп белән чагыштырганда, бүгенге көнне татарларның саны 30 меңгә арткан. Андый урыннар бар, әлбәттә. Мин шуны әйтәсем килә, менә нинди генә нәтиҗәле булмасын, татарлык саны һич кенә дә кимемәячәк, һич кенә дә. Бәлки, мин монда шикләнмим дә, ул арта барачак. Һич шиксез. Аннары сезнең менә шундый бер әңгәмәгездә шундый юлларны укыган идем. Мине киләчәгебезгә ышанып яшәү, татарның мәңгелегенә ышанып яшәү яшәтә дигән идегез сез. Менә татар бетә дип әйтүчеләр ачуыгызны китермиме? Аларга ничек җавап бирәсез? Андый кешеләр юк түгел, ләкин алар бик аз. Бик аз. Ни өчен дигәндә, менә мин әйтә алам, татар халкының мәңгелеге аның менә шушы тарихы белән билгеләнгән инде. Ул мәңгелек халык, ул тарихта чарланган эшсөяр халык. Карагыз бүгенге көндә, кем күбрәк эшли? Авылларыбызда җитештерү кайда, кемдә күбрәк? Кайсы халыкның 10 мең яши торган авыллары бар? Юк алар. Юк. Русларның күп авыллары таралып бетте. Бездә андый куркыныч бар, юк түгел. Ләкин менә шушындай мисалларыбыз да бар. Бүгенге көндә менә бу эшмәкәрлек мәсьәләсе, алар ныклап безнең авылларыбызда яшәп килә. Шуның өчен безгә менә авыл проблемасы, анда проблемалар юк түгел, бар. Чөнки эш мәсьәләсе, яшьләрне эш белән тәэмин итү мәсьәләсе, мәктәпләр мәсьәләсе. Кайбер урыннарда мәктәпләр ябыла, андый урыннар бар. Беренче класска бер генә бала килгән мәктәпләрдә бар. Шунысы шатландыра, аларның алай да япмыйлар. Шуның өчен әйтә алам, менә ни генә булмасын, ничек кенә булмасын, безнең авыл проблемасын ныклап күтәрергә. Чөнки безнең яшәешебезнең тамыры авылда. Авылда телебез дә шунда, гадәтләребез дә шунда, дин дә шунда, бөтенесе шунда. Шуның өчен әлбәттә авылга без махсус игътибар бирергә тиешбез. Шәһәрдән утырга ярамый әлбәттә, чөнки шәһәрдә куркыныч шактый күп. Монда урта гаиләләр, менә мин үзем әйткәнемчә, ике теллелек түгел, бер теллелек тантана әйтә, андый гаиләләр бар, андый нәрсәләр бар. Шуның өчен әлбәттә безгә шәһәргә шулай ук махсус программа белән эшләү кирәк. Бар ул бүгенге көндә менә Марат Әхметов җитәкчелегендә менә шушы эш шактый алга китте. Әйтергә кирәк, шәһәр татарлары да менә шушы рәвештә уяна. Казан гына түгел, Лениногорск, Әлмәт. Мин Әлмәт дип ни өчен әйтәм, чөнки Әлмәт бит инде авыл. Ул авыл, ул без яшәгән авыл. Әйтик, Шөгөр авылы, безнең туган авылыбыз Шөгөр. Аларда бит менә шушы яшәеш, гомер буе яшәп килгән. Телебез, динебез, гореф-гадәтләребез. Ул авыллар бүгендә исән, Аллага шөкер, алар менә шушы яшәү мисалын тудыра торалар. Проблемалар бар, юк түгел әлбәттә. Аларны махсус рәвештә тикшереп, аларны җентекләп, аларны бетерү өчен бөтен көчне куюыбыз кирәк әлбәттә, һич шиксез. Индус ага, менә халык исәбен алу темасына кирип киттек. Үзегез әлеге чарадан нәрсә көтәсез? Мин
Халкыбызның саны кимемәячәктер. Халкыбызның саны артырга мөмкин. Әлбәттә, монда проблемалар бар. Әйтик, башкортлар белән мөнәсәбәтләр, юкка мишәрне аерып күрсәтү, керәшеннәрне аерып күрсәтү мәсьәләләре бар. Ләкин күп җирдә, минем күп урыннарда, минем үземнең фикерем һәм фактлар буенча әйтә алам, нигә дә карамастан татарлар менә шушы үзенең татарлыгын саклап калачак, һичшиксез. Һәм шикләнмим, ничек кенә булмасын, татарның саны беренчедән кимеми, икенчедән арту мөмкинлеге бар. Һәм өченчесен әйтә алам, менә шушы фактлар татарның мәңгелеген тәэмин итә. Ни өчен мәңгелеген? Чөнки аның менә шушы яшәешенең тамырлары тирән. Ул тамырларны беркем дә берничек тә йолкып ала алмый. Тырышучылар күп булды, ләкин йолкый алмадылар. Йолкучыларның күбесе бүгенге көндә юк, бу дөньяда. Ләкин татар бар. Шуның өчен мин кабатлап әйтә алам, ул сүзне һәр вакыт әйткәнем. Татар җир шары кояш тирәсендә никадәр әйләнсә, шул кадәр яшәячәк. Һәм аксак-туксак рәвештә түгел, бийек халык буларак, дәүләтле халык буларак, һәм башкалар өчен мисалы халык буларак яшәячәк. Монда минем һич нинди шигем юк. Амин. Шулай булырга ясын. Индус әфәндәннәре менә бу сорауны да бирмичә булдыра алмый. Менә безнең Фәндәс абый, Туфан абый кебек улпат шәхесләребез юк. Менә хәзер үз фикерләрен курыкмый әйтә торган төпле фикерле Рәзил абый сезнең кебек шәхесләребез. Ә менә сезнең дәвамчыларыгыз бармы соң? Менә безнең балаларны иертеп китәрлек кешеләр. Бар. Игътибарны арттырырга кирәк аларга. Минем күз алдымдагы да 7-8 шушындай җегетебез бар. Алар арасында минем укучыларым да бар. Алар менә чын мәгънәсендә яшь татарлар. Чын татарлыкны саклый белә торган. Һәм башкалардан да шушы рәвештә эш алып баруны булдыра торган кешеләр. Менә алар бар. Шуның өчен мин әйтә алам. Әлбәттә, буыннар алышыннан да сүз дә юк. Нишләтәсең? Берәү дә мәңгелеккә килмәгән бу дөньяга. Кешеләр китә тора. Буыннар алышына тора, ләкин татар халкы мәңгелек. Рәхмәт фикерләрегез өчен. Бездә бүген кунакта Татар мәйданында тарихчы, академик, җәмәгать эшлеклесе Индус ага Таһиров булды. Менә инде тапшыру соңында безнең радио тыңлаучыларыбызга үз теләкләрегезне, фикерләрегезне дә ирештерсәгез иде. Минем бер генә теләгем. Татар булып яшәгез, татар булып горурланыгыз. Һәм башкаларга мисалы үрнәкләр тудыра торыгыз. Тудыра килдек моңынча, моннан болай да шулай була күрсен. Иншалла, шулай булачак. Минем монда һич нинди шигем юк.